Журналист булып кына популяр булып булмый. Шул кадәр йөрәгемә тиен, шулай бер. 3 хәрефтән торган роман язган кешеләр дә Димәк, безнең бәһабыз да шундый гына була. Ягъни ул берничә җирдә эшләргә мәҗбүр. ул берничә җирдә эшләргә Һәм аягүрә эшли. аягүрә. Аягүрә эшли, шуңа күрә хаталар китә. Саңгыраудыр инде, әй. Ансын үзем дә белмим. Исәнмесез? Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Кыямовлар кыздыра чыгарылышының чираттагысын тәкъдим итәбез. Илдар, син менә игътибар иткәнсеңдер, әйме, берничә елда, менә бер елда гына татар теленә игътибар артты. Әлбәттә. Татар телендә эшләүче кешеләргә дә карата игътибар артты. Әмма менә теге юлларда барганда, шул ук метрода, әйме бигрәк тә метрода менә татар сүзләре ниткән язылган, Кайбер кимчелекләр булса да, кайбер кимчелекләре булса да, язулар бар бит инде, күңелле бит инде шуларны укып барырга. Менә мин аларны уйлыйм да, менә бу бөтенләй телне белмәгән, ничектер татар теленә кызыксындыру уята торган проектлар. Ә менә гомер буе татар телендә эшләгән, гомер буе татар милләтен күтәрәм, татар телен үстерәм дип эшләгән шәхесләргә карата ничектер игътибар һаман шул ук. Минемчә бит инде бу дөрес түгел, менә татар гомер буе татар телендә яйкәнде, яшь кеше дә гомерен шул татар теленә багышланган журналистларга карата да игътибар булырга тиеш. Мин моны нәрсәгә әйтәм, менә соңгы вакытта журналистлар да бит язучылык эшенә кирип киттеләр. Журналист булып кына популяр булып булмый. Мөгаен журналистка, татар журналистына, татар язучысы булу дәрәҗәсенә ирешергә дә кирәк. Әле күптән түгел генә Татмедиада узган брифинг вакытында безнең язучылар, Татарстан язучылар берлеге рәисе Эркаил әфәнде журналист дәрәҗәсеннән язучы дәрәҗәсенә күтәрелгән яки роман язган кеше ул инде генерал белән чагыштырды. Ә менә бу очракта гомер буе язган журналистларның күңелләрендә бу канәгатьсезлек тудырды. алар лейтенант мо, ефрейтор гынамы? Рүзилә бөтенләй ефрейтор дип әйтте һәм ул Рүзиләнең дә күңелен рәнҗетте, шулай ук минекендә. Ләкин без беләбез бит инде, менә 3 хәрефтән торган роман язган кешеләр дә әллә кем түгел. Дип әйтим инде, бу өлкәдән дә менә бу безнең Кыямовлар кыздыра тапшыруга җәмәгать безнең дошманнарыбызны да арттырды. Менә монда чыгып утырып сөйләп утыру ул җиңел дип уйламагыз. Безнең менә тормышта да, профессиябездә дә дошманнары артты. Бәлки татар журналистларны акчаны арттырыргадыр. Басы үзеннән үзе арттырырга кирәк. Әмма менә бу әле теге безнең тапшыруларыбызның нәтиҗәсе буларак менә сиңа үзеңә дә сүзләр әйтүчеләр булгандыр. Әлбәттә. Ул инде киң катлам тамашачыларга кызыклы булырдыр дип уйламыйм. Миңа әйтүчеләр булды. Менә эшләмичә генә чыгып утырасыз, тәнкыйтьләп кенә утырасыз, без эшлибез, сез эшләмисез дип. Эшләгән, кемнең эшләгән, эшләмәгәнен киләчәк күрсәтер, вакыт күрсәтер дигәндәй, анысы сүздә юк. Һәркемнең иҗаты үзенә кадерле инде, тия торгандыр әлбәттә. Ләкин тәнкыйть кирәкле шәйдер дигәндәй, с легким паром киносы искать ша. Хирург әйтә, я делаю людям больно, чтобы потом было хорошо. Без менә шулай итеп, кимчелекләрне күрсәтеп, киләчәктә яхшы булсын дип тырышабыз инде үзебезчә. Менә шул уңайдан мин әйтәсе килгән тәкъдимем бар. Без бит инде менә никадәр тапшырулар эшләдек. Һәм анда кимчелекләрнең күп икәнен сиздек. Безнең радиода, телевидениеда, матбугат органнарында, басма органнарда шактый гына күп хаталар бар. Эфир хаталары. Менә минем белүемчә, бу хаталарны профессионал кешеләр генә күрергә мөмкин әле беренче карашка. Әйе. Менә алар булмасын өчен журналистиканың телен, бигрәк тә татар телен саклыйбыз икән. Әгәр дә журналист хаталы яза икән, мәсәлән, хаталы сөйли икән, димәк башка кешегә нәрсә кала? Алар бит инде эталон итеп безнең матбугат мәгълүмат органнарын шулай күрәләр. Телекоммуникацияләрне бездә димәк идеаль әдәби тел булырга тиеш. Әгәр дә ул безнең юк икән, димәк без дөрес эшләмибез. Димәк безнең бәһабыз да шундый гына була. Менә моның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Гамәлдәге редакторлар бар, алар номинал рәвештә бар, ләкин аларга нәрсәдер җитеп бетми. Алар үз эшләренә салкын карыймы, гыйлем белеп җитмиме? Финанс мәсьәләсе дә менә син алдан әйтеп китә башлаган идең, финанс мәсьәләсе дә кискен тора. Ягъни ул берничә җирдә эшләргә мәҗбүр. Ул берничә җирдә эшләргә һәм аягүрә эшли. Аягүрә эшли, шуңа күрә хаталар китә. Димәк, менә бусы да бер проблема. Икенчесе, бу мәсьәләдән чишелеш юлы мен бер әйбердә күрәм. Бәлки ничектер җыеп курслар үткәреп алырга кирәк. Барлык баш мөхәррирләргә, урынбасарларга, теләгән журналистларга галимнәрне җәлеп итеп, яхшы
яхшы редакторларны җәлеп итеп, әдәби редакцияләү, стилистика буенча. Яхшы телне яхшы белгән кешеләребез бар, галимнәр бар, журналистлар арасында да. Тәрҗемә теориясе буенча менә төп әйберләрне тагын бер мәртәбә искә төшереп, кая хаталар, шул Рабит абыйны да чакырыр идем, мәсәлән, Рүзәл абый Юсуповны, тагын башка галимнәребезне менә эшли торган гамәлдәге галимнәребезне. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында да бит инде яшь галимнәребез бар. Менә телне яхшы белә торган, бәлкем алар белән тагызрак элемтәдә торырга кирәктер. Менә бу очракта безнең Татмедиа җитәкчелегенең дә әзрәк финанс ягын әзрәк күтәреп, менә шул курсларны оештырырга тәкъдим итәр идем мин. Менә син Мөршидә әйтеп киттең метро дип, менә шул метрода игътибар итәсездер, баштан автобусны әйтик әле, менә егылып китмәс өчен, җәрәхәтләнмәс өчен фәлән. Автобуста бит инде кеше җәрәхәтләнмәй. Шул кадәр йөрәгемә тиен, шулай бер. Имгәнү турында сүз бара. Ушып, кеше егылып киткәчә һичсез егылып кулын йырта да аннан кан саркып чыга дигән сүз түгел, җәрәхәт шул бит инде ул. Монда имгәнү турында сүз бара. Аларны менә төзәткән кеше юк. Метрода Инде ничә елдан бирле бара бу әйберләр? Метрода да бар шундый әйбер. Тимер юл вокзалының дип сөйләшәләр. Я булмаса әти, динар, 3 динар, акча бирде 2 динар, кертик дигән сүз. Менә шуңа күрә әйтәсем килә. Мөхтәрәм җәмәгать, игътибарлы булыгыз, бигрәк тә эфирда эшләүчеләр. Татар телендә цвяканье дигән күренеш юк. Менә бу ц авазын без кулланмыйбыз. Бездә гомумән д, т авазлары шул килешкән әйтелә. Яңгырау рәвештә. Менә шулай саңгыраудыр инде. Ансын үзем дә белмим. Кыскасы, ц, д, з, тимер юл вокзалы дип сөйләү кирәк түгел. Татар телендә ул авазлар юк. Менә шуны әйтәсем килә. Тагын бер киңәш, сердәшче, киңәшче дип сөйләшәләр. Сердәш дигән сүздә ш инде салынган. Сердәш, ул минем сердәшем, сердәшчем түгел. Киңәшче дигәндә дәүләт киңәшчесе, киңәшче, ансы әйбәт, ансы үз урынында кала. Сердәшче дигән сүзгә ш кирәкмәгән җирләргә өстәргә кирәк түгел, андый сүзләр дә еш очрый. Кызганыч хакыр. Кызганычка күрә. Беләсезме, менә без әйтеп киттек бит инде татар теленең сафлыгы турында, журналистикада, язма матбугатта, радио, телевидениеларда. Менә хәзерге вазгыять вакытында миңа калса татар матбугатында, теләсә нинди татар матбугатында булсын ул улылар өчен, булсын ул балалар өчен, татар тарихында күренекле шәхесләр турында кичкенә генә язмалар булса да урнаштырырга кирәк. Бу беренчедән яшь буында менә милләтеңә карата горурлык хисе тудыра. Ихтирам. Карале, бу бездә дә шундый бөек шәхесләр бар икән бит дип кызыксына башлый бала. Без үзебез бала үстергән кеше буларак мин моны әйтәм. Менә мине сөендергәне шул, безнең Сабантуй газета бит инде ул журнал форматына күчкән. Менә мине соңгы битендә менә татар теле дәресләре урнаштырып баралар, әфәрин диясе килә аларга. Беләсезме, безнең мәдәни җомганда ул тел турында, милләт язмышы турында кызыклы язмалар бирә, менә шәхесләр турында да анда кызыксынып укыйсың. Менә башка матбугат органнарында, шул ук шәһри Казаннар да, сәхнә журналлары да теге сәхнә бүгенге сәхнә йолдызларын белән генә шикләнмәсеннәр, менә татар милләтенә кагылышлы горурлык хисе тудыра торган шәхесләр турында язсыннар иде. Бу тәкъдимнәрне мин кабул итәм, миңа ошый. Тамашачыларга тагын ошый дигәндән искә төште, берничә генә лайфхак әйтеп узасым килә. Ошады һәм охшады сүзләрен бутыйлар. Охшады ул охшаган, похож дигән сүз. Улым үземә охшаган, ошады понравилось. Кая белән кайданы да бутыйлар, кая юнәлешне белдерә, кайда ул урынны. Кайда утырып сөйләшәбез, менә креслода, кәнәфидә утырып сөйләшәбез. Кая барабыз? Урамга чыгабыз. Икән микән дигәндә дә сораулар да бирүчеләр булды бит инде. Икән дигәнне генә исән җәмәгать, микән дигән сүз ул диалекталь вариант, азын алып ташлыйсыз да, икән дип рәхәтләнеп сөйләшәсез. Менә мәсьәлә үзеннән-үзе хәл ителә. Бүгенгә шулар. Исән-имин булыгыз, татар телебезне яратыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк. Аерым торыйк. Журналист дәрәҗәсен күтәрүгә өлеш кертигәле җәмәгать, мин коллегалар сезгә мөрәҗәгать итәм.